Koray da bir Aprilin tim muzikant mı dinle? Mi bir katı silini okuyan muzikant. Bitler kızlar hazır İlmir Atay'a gitmen ya talantlı bizden dostabız. Hazında yaşayışı. Hazır. Nasıl bu ya? Nasıl? Bu yegit любой затта ойный. Мен айттылар сим карта да тойсы дейді де. Сим карта? Сбербанкский карта. Ақшасы болса не? Ақшасы болмаса ойна болмас. Таланс кетпей. Нәрсе болса, аха. Сіз мен неше берендің вообще мына бұл инструменттарда ойнар. Қашықларды мен де соғалам. Жоқ, алай ғана мен де соғалам, ана батып баш. Инструментлар менен сен увлекайтылып сынарып. Жок, мына көп кабырга ярам, кам көп тартып ярамай. Сурага карамай мына. Достар, бу егет инструменттарда гана ойнамай. Башынан башта мен айтам, Сбербанк картасында ойнайлы деп. Мен хитри. Өзүмдүкүндә ойнамайм. Акча, короче, хәзер акча булса, ортон күрсәтмә. Акча булса сызгыра, ортон акча булса, звук чыга, акча булмаса чыкмый. Акчасы көп булса мин орда була, мажорда була. Акча сез булса мин орда була. Достым, карыйбыз. Эксклюзив, эксклюзив видео. Айда булай, просто синең подписчиклар бардыр бит инде. Бер 10-ты булса да. 10-15 бар иде. Айда аларга музыкальный угадай ясыйбыз. Айе. Мен уйлыйм, озагына менә видео. Кем бу видеоны ахырына кадәр карады? Ничә сум? 500 сум. Шуша картадан 500 сум үзегез писайтасыз, мин ортага кадәр әйтәм. Йо, 500 сум. Әйдә, әйдә. Давай. 250 сум синнән, 250 сум синнән. 500 булай. За мой счет, за твои деньги была бы. Әйдәгез булай, музыкальный угадайка, бу җырны белсәгез, 500 сум җибәрәбез. Ярар. Ни кейнис? Любой ну не айнды, брат. Так, булып, сүндермә, сүндермә. Әйдәгез, сар белгез әле, нинди җыр микән? Аһа, тыңлап карыйк. Мин аңладым, миңа бишес сум. Йоқ, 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 болса там нелергә хатна. Братан, братан, синең авызың натренированный, пипец арга. Әйткәне дә миңа әни. Әйткәне дә миңа әни, авызың белән охшарсың дип. Ниндисең? Нинди, ни нишекрәксең булай үрәнергә була? Син менә лайфка гайт без минем караучыларыма. Ни нишләргә кирәк? Нишек авызыңны разминка мы нишләргә кирәк? Хатнан хатын нимә шул кадәр яратырга кирәк? Нишләргә кирәксең ул? Дусым, монда без бүтән сакупность товара инде. Вообще менә кошкларда уйнадык бит. Анса безнең бер фольклор ансамбльдан алынган элемент. Классик картага мен үзем үйрәндем. Порайда инде укыдым. Менә мәсәлән, ауди машинасы бирсәләр миңа бер 10 көнгә. Мин дә уйнап, берәрендә ки чыгарыр идем аудида. Ярар, ярар. Ярар, Казаннан ялкынлы кайтар сәләмнәр белән. Рәхмәт, Марат дустым. Килгәнең өчен исәнлектә.